Урта Балтай районының иң зур авылларының берсе, заманында биредә 500 бала укучы урта мәктәп, участок больницасы, тирә-юньдәге авылларны тәэмин итеп торган сельпо, почта, балалар бакчасы, радиоузел була. Авыл мәктәбендә моннан 40 ел элек 525 укучы белем ала. 1982 елда мәктәпне 79 егет һәм кыз тәмамлый. Нәкъ шул елны авыл читендә 220 баш мөгезле эре терлеккә исәпләнгән комплекс ачыла. Район җитәкчелеге укучылар телиме, теләмиме, ата-аналар ризамы, түгелме сорап тору юк. Балаларны шул комплекска эшкә калдыралар. Ул чакта Крупский колхозына кергән 5 авылдан 27 кеше кала. Мин бармыш сагынам шу шуларны. Кайтарырым шул чакларны. Эх, мәйтәм. Бер кызыгы, Эти исем булган, энке исем булган. Шунда бер нинди хәсрәтсез иңе кайтып кергән. Ул автобусларда бит җырлашып кайталар бит инде. Без сыйырда саудыра идек, тирис тә чыгарта идек. Авылда дустым белән бергә дустым белән эшлидек монда. И кырдагы фирмада таналар карый идек ишу. Таналар карап бик яхшы зур привизлар ала идек. Зур привиз зарплатларны, акчаны бик әйбәт түлиләр иде ул вакытта. Бик яхшы вакытлар иде. Ул чакта комплекска җитәкче итеп 35 яшьлек Рахип абый Гайфетдиновны билгелиләр. Җыр телле оста оештыручы Рахип абый кичәге укучылар белән тиз уртак тел таба. Арасында күп җырчылар бар иде. Алар белән чыгып китәләр, менә үзебезнең 5 авыл бит безнең колхозда. 5 авылның кайсыналар барып концерт куеп кайтадыр. Уже уборкасында булса инде, нисендә булса, трактористлар җанына чыгып керәбез, вакыт бар, икендестер көтүдә. Кызлар буш, кызлар аяк утыргыз автобусга дибез дә чыгабыз. Үзем гармунда Сагындырамы шул чакта? Бик сагынам. Аның кешеләре дә, кызлары да шундый акыллы булганнар дип әйтиммесен. Ничектер үпкәләмиләр дә, нәрсә әйтсәң дә шуны теге гафу иткән кебек нитеп җибәрәләр, икелеп кенә. Әлбәттә, комплекска килеп, мөстәкыйль эшли башлаганчы бүгенге 57-58 яшьлек абый-апаларга мәктәптә укырга, хезмәт тәмен, тормыш нигезләрен өйрәнергә туры килә әле. Балалар ул вакытта бик игътибарлы, бик таләпчән, алар һәрберсе дә укуга оста нидә, бер кашанда начар укучылар булмады, һәр барчасы класс актив иде, һәр барчасы да дигәндә. Һәр бала үзенчә ата-аналарда бик күп ярдәм иттеләр ул вакытта. Ата-аналар балалар күп булса да, ул класс ул чорда балалар белән эшлесе бик күпкә җиңелрәк иде. Бүген Татарстанның атказанган укытучысы Алсу апа Сафина әлеге малай кызларны 3нче сыйныфта укыта башлый. Мин шушы классны башлангыч класстан алып, 10нчы класска кадәр чыгарган укытучы. Менә шушы аларны 3нче класста кергән идем, һәм 10нчы класста мин аларны озаттым. Миңа булардан да кадерлерәк, булардан да акыллырак, булардан да матуррак балалар юк кебек тоела иде. Бик оешкан, бик шул кадәр һәр нәрсәне җиренә җиткереп башкара торган, тыңлаучан, хезмәт сөючән, ихтирамлы балалар булдылар алар. Сезнең һәр вакытта да искә төшереп торган мәктәп елларын. Безнең мәктәп аеруча бик каты күренекле җаныкам, бик каты сагындыра. Бик каты искә төшерәбез алтыным. Мәктәпне тәмамлаганнан соң сыйныфташларның кайберләре 40 елдан соң беренче тапкыр очраша. Он ел буе бергә укыган сыйныфташлар бүгенге очрашуга мәктәп елларын чагылдырган бик күп фоторәсемнәр, альбомнарга кадәр алып килгән. Кайберләренең дәфтәрләре, пионер, комсомол билетлары, көндәлекләре дә сакланган. Менә хәтерлисез микән? Бу минем 3нче класста кергән форма микән? Кем хәтерли? Мин хәтерлим. Билгеле, бүгенге мәктәп аның бүлмәләре, коридор һәм заллары моннан 40 ел элек кебек түгел инде. Быел анда 49 миллион сумлык капиталь төзекләндерү ясаганнар. Очрашу да яңартылган сыйныфларда узды. Шулай итеп, өстәл курсына басы яңадан сезнең белән күршегә насыйп булды. Аллага шөкер. Шулай итеп керәйдек тә, дәресләр бирәйдек сезгә. Әлбәттә, бу көнне истәлекләр белән уртаклашу, хатирәләрне яңартулар күп булды. Сыйныфташлар авыл зиратына барып, 10 ел бергә укыган балачак дусларын һәм укытучыларын да искә алып, дуга кылырга да онытмады. Ә инде 40 ел көткән очрашуның соңгы мизгелләре район үзәгендәге ресторанда узды. Балачак дуслар үзләре дә, чакырылган артистлар да яшьлек җырларын кабат искә төшерде. Опас районнан Рамис Сафин, Татарлар.